Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле Расих абыйның якыннары, кызы Гөлчәчәк. Менә сүземне нәрсәдән башлыйсым килә? Аның 57 елны Талгат Шарипов белән язган җыры искә килеп төште. Мин аны җырлап та йөрдем заманында. Бу инде ник очрадың дигән җыр. Аны инде Татарстан җырчылары халык җыры дип тә җырлап йөрделәр. Шуннан мин төзәткәләдем кайберсен. Мин әйтәм, ул шундый авторларныкы, көе Талгат Шариповныкы, сүзләре Расих Ханнановныкы дип. Менә шулай итеп ашыклык керттем инде. Тагын шуны әйтәсе килә, Расих абый бик зыялы, бик тәрбияле, бик зәвыклы кеше иде. Менә мин очрашкан сайын аның белән шундый хистә, шундый мөгамәләдә сөйләшеп утыргаладым. Ул инде ашык күңелле, шундый сорауларны матур итеп бирә, җавапны әйбәт итеп бирсен иде бу дигән шикелле итеп инде. Менә Кызылтаң редакциясендә бик күп еллар редактор булып утырды бит инде, ул эшләде. Мин инде чакырып, бөтен иҗатымны яктыртып барды Кызылтаң газетасы. Аңа мин бик зур рәхмәтле бу шәхескә. Менә урыны җәннәттәге Фирдәүс бакчасының түрләрендә булсын иде җаным. Менә мин шуны әйтәсем килә. Безнең дачаларыбыз бер тирәдәге, алар инде апа белән култыклашып, минем дача кырыннан үтеп китәләр иде, күреп калсалар сәлам биреп, шуннан мин йөгереп төшәдер, сөйләшеп торадыр, гашык иттереп. Килеп кит, чәй эчеп алырбыз дип, менә шулай итеп аларга барып чәйләр эчкәләп, менә шулай итеп яшәдек без. Ул инде пенсия вакытында инде. Менә нәрсә генә әйтсәм дә, Расих абый минем күңелдә бик зур урын алып тора. Ул инде чын мәгънәсендә зур шәхес булды. Әйттем бит инде, зыялы, тәрбияле, зәвыклы кеше иде. Менә шушы сыйфатларны гомер буена озатып барды. Ул инде Кырмыскалы районының чын татар җегете. Без инде төрле темаларга сөйләшәдек. Нинди генә темага сөйләшсәң дә, аның белән иркенләп сөйләшеп була торган иде. Ул инде бик укымышлы кеше иде ул мәсьәләдә. Күп белә торган иде. Бик күп сүзләрне җырлар иҗат ителде бит инде. Рим Хасанов, безнең мәшһүр легендар композиторыбыз язды аның сүзләренә. Һәм инде бик затлы җырчылар башкарды. Татарстан, Башкортстан җырчылары аның җырларын. Ул бик бәхетле кеше булды үз вакытында. Һәм дә инде менә әле кызы Гөлчәчәк ханым аның хәтер кичәсен үткәргә җыенган һәм шушы миңа чыктылар инде бер-ике сүз әйтерсең дип, мин инде чын күңелемнән менә шушы сүзләремне җиткерәм һәм Расих абыйның 57 елны иң беренче иҗат җимеше булып чыккан Талгат абый белән язган шушы җырны башкарам инде. Син онытма. Ниге очрадың минем тормышымда, зур юлымда юлдаш булмагас, күзләремә карап сөем дидең, үзең башкаларны уйлаган, күзләремә карап сөем дидең, үзең башкаларны